Татар ишегеңне ачып керсә, син суыткычыңны Юк, ялгышам, дуслар, син йөзеңне ач дигән татар халык мәкале. Сәлам, дуслар, ТМ-ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген ике яшь җырчы. Аларның уртак яклары бик күп. Ике шәһәр кызы дип әйтер идем. Берсе һәрхәлдә Чаллыдан, берсе Казанныкы булса да, кайсыгыздан башлыйк, Казан якынрак инде. Димәк, минем уң ягымда бүген менә бу брюнеткабыз, э, Популяр җырчыбыз, э, Татар җыры 2016 фестивале номинанты, Казан кызы Сөмбел Билалова. Сөмбел, сәлам. Сәлам, сәлам барыгызга да. Һәм инде синең көндәшең бүген, э, минем сул ягымда брюнеткамы син кем? Почти блондинка. Почти блондинка. Э, шулай ук популяр җырчыбыз, Яр Чаллы кызы, шулай ук Татар җыры 2016 фестивале номинанты Лилия Хәйруллина, Лилия, сәлам. Исәнмесез, дуслар. Кызлар! Әйе. Әйдәгез инде, әйдәгез, әйдә, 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 әйдә. әйдә. Нишлибез? Әйдәгез, әйдә, бүләкләрне бирегез инде миңа. Алып килгәнсездер бит нәрсәләр, сизеп торам. Исе чыккан хәтта. Бүләкнең Кем исе беренче, чыккан, кем исле беренче? бүләк алып килгәннәр. Минеке, минеке, минеке исе килә әзрәк. Бик тәмле. Мин күптән түгел генә ял итеп кайттым Балида. Бали. Һәм инде әйе, Бали. Шуннан кофе алып кайттым. Сезгә махсус бүләк. Һәм инде, әлбәттә, ял итәргә баргач, магнитсыз булмый. Әлбәттә. Әйе, менә Бали дигән пальма төшкән. Менә монда элеп куям. Әйдә, ябыштырып куй син шунда. Бу серфингмы бу? Серф? Аларда серфинг э, бик популяр һәм инде шуңа күрә менә шундый Бөтен җирдә серф. Бөтен җирдә түгел. Тактасы саталар. Менә шул островның төрле өлкәләрендә төрле авыллар бар. Һәм инде кайбер авылларда гына ул анда чөнки теге Бездә мәсәлән кайбер анда итек ясасалар, име? Ә аларда серф ясыйлар, шулай бит? Ансында ясыйлар, анда зур-зур дулкыннар булган җирдә генә серфинг белән шөгыльләнеп була. Шулай. Ә, кахвәне кая телисең, шунда эчәсең. Хоть серф тактасында басып барганда да. Я, монда бит кахвә, менә бит ул, менә, менә, менә. Кахва янына. Әйе, менә шундый төне буе пешердем. Бу ладно. Э, әйт әле, ничек уйлыйсың, нинди нинди нәрсә белән бу? Ничек уйлыйсың? Бу алмага да, алма пирогына да ошаган, име? Ләкин алма пирогы мондый авыр булмый. Мин мондый авыр берне мин беләм нәрсә икән, әллә тәлинкәсе авыр шунда аңламасын. Бу гөбәдиягә ошаган. Әйе, бу гөбәдия. Каян алдың? Үзем пешердем үз кулларым белән. Э, кортын гына кибеттән алдым. Кортынмы? Әйе. Корты нормальный идеме? Әйе, бик бик әйбәт тәмле корт иде. Шуңа күрә э, авыз итәр. Авыз итәрбез әлбәттә. Әле бергәләшеп чәй эчәрбез. Әлбәттә, без аны хәзер чәй эчәрбез. Кызлар, кызлар. Әйтергә онытып торам, безнең бит чәебез бар инде. Чәебез әзер. Безнең тапшыруыбызның спонсоры Алаказай менә шундый чәйләр белән сыйлый. Һәрбер эш башлар алдыннан без шулай иттереп чәй эчәбез. Чәйләрегез тәмле булсын дип. Рәхмәт. Рәхмәт. Эшебезне чәйдән башлыйк әле. Бер чынаяк чәй. Шундый тәмле. Рәхмәт, Алаказай. Чыннан да бик тәмле чәй. Тәмле. Җыючылар, ясаучылар. Я? Что, башлыйбызмы? Әйе. Башлыйбыз. Я, кызлар, э, тапшыруыбызның шартларын беләсез. Мин белмим. Мин әле беренче тапкыр була. Шулай мени, сиңа сөйлим алайса аңлата. Менә бу э, бүген безнең ит, тавык ите, тавык түшкәсе. Э, сыр, э, сыр да бар күреп торасың, бар помидор, бар бәрәңге, бар кишер. Менә шулардан нәрсәдер сиңа әзерләргә кирәк. Бер кайнар ризык һәм берәр төрле салат. Әйдә, син әйтәм, нәрсә әзерли алыр идең? Инде күреп торам, инде гөбәдия пешергән кеше минем өчен инде беләсеңме? Әллә нәрсә Кулинария сәнгатенең инде иң югары ноктасында торган кеше дип кебек. Дип саныйм инде. Ну, кайнар ашка инде шул тавык итеннән берәр нәрсә ясарбыз. Берәр нәрсә дигән ризык. Минем, әйе, берәр нәрсә дигән ризык. Минем бер үзем еш кына яратып эшли торган тавык ул теге помидорный соус белән кебек була инде ул. Шушындыйрак, шушындыйрак тавык ясарбыз. Ә бәрәңгене белмим әле пока менә. Бәрәңгене чик килеш ашарбыз ди. Әйе, бәрәңгене бәлкем чик килеш кенә куярмын. Бәрәңгедән дә. Ә салат, салат, салат. Салат, салат, менә калган әйбереннән бөтенесеннән менә мине менә шушы колбаса гына әзрәк. Колбасаны апа дип китәрсең. Әйе, чөнки мин колбасаны Юк, бөтенесен дә кулланырга дигән сүз түгел. Ярый кулланмаска. Кулланмаска да ярый, әйе. Чөнки мин колбасаны гомумән тормышта кулланмыйм. Шуңа күрә мин аны әгәр дә теге кирәк булса кисеп кенә куярмын. Ничек яшисез колбасасыз? Дип сорыйсы килә. Сездән яхшы Сөмбел. Уңышлар сиңа. Я, Лилия. Әйдә, син инде, без синең инде кулинар осталыгыңны беләбез. Нәрсә нәрсә беләмисең син. Итальянча, итальянча. Мин инде беренче тапкыр түгел. Шул, әйе, беренче тапкыр түгел. Бүген дә минем тавык кытайча. Рис белән. Кытайча тавык. Ә инде салат итальянча була. Тагын Италиягә кайттыкмы? Кайттык шул, бик Ә мин салатка тоже название таптым. Әйдә. Минеке французча булыр. Аны, Синеке француз. аны кытайча, итальянча, минеке французча. Берәр татар ризыгы ашыйбызмы без бүген, юкмы? Гөбәдия ашыйсың бит. Ә, инде. гөбәдиясе бар, яхшы, яхшы, ярар. Буны сөйләштек. Кызлар, уңышлар сезгә. Һәм беләсезме, мин сезгә әле алдан айтып куям, сезгә уңыш, уңышыгызның сере. Бүген менә бу бәлкем табаларда булыр, бәлкем алар сезгә кирәк булыр. Бәлкем түгел инде, кирәк булыр дип ышанам. Кирәк булачак. Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар сезгә пешерергә дә, кыздырырга да ярдәм итәчәк. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибеттән дә алырга мөмкинсез. Шуңа күрә кулланыгыз Кукмара табаларын. Рәхмәт. Башлыйк, кызлар, әйдәгез. Тапшыруыбызның спонсорына рәхмәт. Сез башлагыз. Башлыйбыз. Башлыйбыз. Эшкә, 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 эшкә. Көнгә ничә тапкыр пешерәсез? Әйдә, әйтегез әле кызларына. Гадәттә. Ике тапкыр пешерәм. Көнгә. Көнгә, әйе, чөнки обед ашыйбыз да, кичке аш. Иртән генә. Кичәгесен Иртән ашамыйбыз. Иртән юк. Юк, әлбәттә ашыйбыз инде. Бик сирәк кенә мин боткалар пешерәм. Гомумән, мин творог яратам иртән ашарга. Һәм гаиләдә син үзеңнең өч егетеңә дә эремчек ашатасыңмы? Юк, минем балаларым ботка ашыйлар. Инде мин берсенә Син ботка пешерүне пешерергә сорамыйсың да инде. Махсус пешерәм, олысына, ә инде кечесе безнең кечкенә балалар өчен боткалар ашый. Банкада әзерне. Әйе, тормыш иптәшем гомумән иртән ашамый. Мин йокыдан торганчы китә дигәнсең. Әйе, шуңа бик уңайлы миңа. Бик җайлы. Әйбәт. Сембер, син? Әйе. Син күбрәк пешерәсеңме, әллә пешергәнне күбрәк ашыйсыңмы? Мин пешерергә бик яратам. Ау. Монда инде тавыкны да саттыңмы? Тавыкны пешерәбезме әллә? Әйе, пешерәбез Әйдә, бусы монысына тавыкны. куябыз. Так. Зур анысына хәбәрен куябыз пешерәбез. Ага, яхшы. Чи килеш кенә яхшы булмас инде. Чи килеш булмас. Әйе, пешерергә гомумән яратасың дип аңладым. Менә гөбәдияләр дә пешергә. Әйе, пешерергә бик яратам. Ләкин пешер... пешер... алабыз. Бусы Кукмара кәчтүре, дуслар. Монда бәрәңгене пешерербез. Аннан соң монда сыр кыздырачаксың. Әйе, ну кыздырырга әле соңрак. Әлегә таба кирәк. Соңрак, шул, соңрак. Пешерергә кайбер менә көн саен пешерәм дип әйтә алмыйм, чөнки чын кайвакыт эшкә киткәндә, концертлар, банкетлар, мәҗлесләр булганда кайбер вакытта шул бер ике көнгә бер дә пешерелә. Андый вакытта сине каядыр кереп ашыйсыңдыр инде. Каядыр кереп ашарга. Дуслар, кайсыгызны инде ашарга бар? Каядыр кереп ашарга. Казанда инде мин ул апама кереп ашыйм. Әйе, бер туган апасына. Әйе, бер туган апама кереп ашыйм. Ул минем бик тәмле пешерә. Гомумән, Аллага шөкер, әнием дә, апам да. Мин инде олыгайгач кына пешерә башладым, чөнки миндә әни пешерде дә, әни пешермәсә, апам пешерде. Миңа кирәге юк иде ул пешерергә. Син гел әзергә, Гел әзергә, гел әзергә. Ләкин хәзер инде ул яратып пешерәм дип әйтәсем килә. Ярар. Әйдә, яратып, монда бәрәңгене озатасыңмы син? Әйе. Сиңа бәрәңге кирәк булачакмы бүген? Миңа бәрәңге кирәк булмаячак. Аның да бәрәңгесен салмыйбызмы? Дүртәү җитәме сиңа? Кирәк булса сорап тор, менә мин сорыйм. Синең гарнирга нәрсә була? Син дөге дип әйттең нәрсә? Әйе. Әйдәме тагын бер бәрәңге биреп тор. Әйдә тагын бер бәрәңге бирим. Без дә сиңа берәр суган бирербез. Миңа дөге бирсәң, әйбәт булыр иде. Ага, дөге бирәчәкбез. Менә шул бәрәңге өчен без сиңа дөге бирербез. Мин гомумән теге андый бәрәңге ашамыйм, чөнки мин теге дөрес туклану бит инде режимында. Нәрсә булган бәрәңге бик дөрес туклану түгелме әллә? Ул калорияләр күп анда. Инде Рәсәй җирендә бәрәңге ул гомумән иң дөрес ризыктыр минемчә. Әйе. Мин инде пешерергә яратам. Балалар фрины яратадыр. Мин бик сәяхәт итәргә яратам. Һәм инде барган җирләрдә мин төрле ризыклар кабып карап, аларны яратып, әйе, кайткач инде аларны пешерәм. Менә быел да без күптән түгел генә тормыш иптәшем белән ял итәргә бардык инде. Һәм без бик еш кына Кытай ресторанында ашадык. Шуңа күрә миңа Ничек ул Кытай ризыклары? Миңа ошый. Тере ризыклар Бик бар име? специфик. Селкенеп торган ризыклар ашадымы соң? Төрле специфик ризыклар да бар анда, чөнки инде без күбесенчә бер төрле генә ризыклар ашый идек. Теге белгән ризыкларны алабыз, яраткан ризыкларны. Бүген пешерәсе ризыгым да анда яратып ашаган ризыгым. Рис, бу йомырка белән рис, тавык белән була. Дөге йомырка һәм тавык. Әйе, анда Кытай. Кытай ризыгы. Ризыгы. Әйе. Ай-яй, бар икән әле бүген күрәселәр, ашыйсылар. Я, ә син тавыкны пешереп кенә аласың да. Башта пешерәм, ләкин Әз генә пешереп бетермим. Аннары чөнки мин аны әле табада помидорлар белән, специяләр белән кыздырачакмын. Шуңа күрә Син әз син яхшы, ярар. Аңлашылды. Ә, татар кухнясыннан кала нинди кухняга өстенлек бирәсең? Менә берәү Кытай дип әле бүген безне шаккатыра. Италия ризыклары бик мага. Син французча дидең дә. Менә берәр нинди кухня белән фанатымы син әйтик? Юк, мин Көнчыгыш, фанат дип көнбатыш, әйтә алмыйм. Азия кухнясы. Яисә Мин үзебезнең үзебезне, татар. әйе, үзебезнекен, татар бәрәңге дидең. ашлар, әйе, татар ашларын яратам мин шулай ук Италия аша, теге диңгез, әйе, диңгез Ризыкларын. ризыкларын яратам, әйе. Ә, күптән түгел Ит генә ашыйсыңмы? Ит бик яратам. Менә мин итсез гомумән яши алмыйм. Мин яратам менә теге итне. Синең беренче группа мәллә каның дип Юк, сорыйсы килә. икенче. Әлбәттә, алар гел теге ит ашап чыга. Юк, мин итне теге менә шулай гади суда гына пешкән итне ашый алам, суган белән, ипи белән тозлап. Ай, егетләрчә инде. Әлбәттә, яраталар шулай. Шулай ит ашарга яратам. Им сыер итемне. Әйе. Нормальный безнең татар авылында үскән татар сыерларын. Татар сыер итеннән. Әйе. Үзең кайнап чыкты, әйдәгез яхшы. Диеталар белән дөрес туклану белән мавыгам дисең? Әйе. Ярар, дөрес туклану синчә нәрсә менә? Бер ике сүздә генә син анда нәрсә салабыз хатта? Без хәзер миңа рис бирсәң, мин рисны пешерә торыр идем. Мин дөге ярамыйм сиңа аны. Чөнки әйе, ярый. Пакетта дөге бар ие. Ул дөге булырга тиеш көрән төстә. Менә. Әйе, сез Белгәнсез, әйе, әзерләнгәнсез, чөнки гади генә дөге белән гади генә дөгене пешерсәң, ул йомшак була һәм инде теге боткага әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә Кытай халкында шундый дөге пешерәләр. Ул каты булырга тиеш. Бик каты. Әйе. Салабызмы? Салабыз, әйе. Һәм инде дөрес туклануга килгәндә, белгәнегезчә инде мин спорт белән шөгыльләнәм, интернетта инде минем Инстаграм битендә, әйе, менә карагыз. Бала да күтәрәм иде, спорт, спортка да йөрим, фитнеска. Бик сухо. Һәм инде теге спорт белән шөгыльләнү генә түгел, дөрес туклану бик мөһим. Әгәр дә фигураңны рәттә тотасы килә икән синең. Шуңа күрә инде кыздырган әйберләрне әзрәк ашарга кирәк. Киметергә кирәк. Киметергә кирәк. Аннары ипи, төрле пирожкилар. Әйе, ипине нәрсә белән алыштырырга була? Хлебцы, хлебцы, әйе. Каты. Ну, иртән әзрәк кенә ипи ашасаң була инде. Сез шулай итегез дип әйтмим мин. Мин үзем шушындый режимда яшим. Я, булды. Чөнки бик күп Син анда абзый ипи ашауны туктат, көнгә ярты буханка ашап. Кызлар, бик күп кызлар мине миңа шундый сорау бирәләр, чөнки мин бит инде ике балам бар. Бала тапканнан соң ничек ябыктың дип күпләрнең шушы проблемасы бар. Ашамыйча, менә ашамыйча. Юк, дуслар, ашарга кирәк, дөрес тукланырга кирәк. Менә бал әйберләрне киметергә кирәк рационда. Һәм инде кич белән ашыйсы килә икән, мин инде ит белән яшелчәләр ашыйм, яки инде балык белән яшелчәләр. Шуңа күрә Һич ничек тә инде анда теге камыр ризыклары кичкә ашамыйсың. Әйе, камыр ризыкларын киметергә иде рационнан. Ә ирең камыр ризыклары сораса, хатын. Юк, сорамый. Ул да минем спорт белән шөгыльләнә. Ул көн саен спортзалга йөри. Молодец ул шундый. Һәм инде мин Кая бирәләр икән аны молодец серләрне, ә? Секрет әйтмим. Ансы сер. Һәм инде безнең теге туклану режимы бер дип әйтимме, шуңа бер төрлерәк ризыклар ашыйбыз без. Туры киләсез инде бер Туры киләбез, әйе, икебез дә шөгыльләнәбез спорт белән. Шуңа күрә безгә җайлы. Ә балаларыгыз? Балаларыбыз әле кечкенә. Балаларыбыз әле. Балалар инде әти-әниләре дөрес туклангач, мәҗбүр дөрес тукланырга. Аларга аерым пешерәбез ашларына. Бар икән әле күрәселәрегез дип. Яна Җәй, дөресрәге, кыш уртасында, салкыннарда ялга барып кайту зур бәхет инде ул. Я ничек яшиләр анда кешеләр? Без бардык. Бали диләр инде, Бали диләр. Әйе, Балига хәтлек әле без. Яхшы яшиме гади халык? Менә гади халыкны сөйләсен безгә, ял итүчеләрне сөйләмә. Башта сөйлисем килә Сингапур турында, чөнки без ике көн Сингапурда тордык. Эшләдегез анда? Ял иттек. Бассейннар кердек. Иң биек бассейн минем Инстаграмда бәлки күргәнсез. Җир шарының иң биек ноктасында. Иң биек ноктасы түгел инде ул, шул Сингапурның иң биек ноктасыдыр бәлки. Марина Бай Сэндс дигән отель инде ул, шул анда бик популяр бассейн бар. Карыйсың инде бөтен бөтен шәһәр күренә. Соңыннан ике көн торганнан соң без киттек Балига. Әйе. Бассейн туйдырды. Бөтен инстаграмнарга сурәтләргә төшеп чыкты. Мин бик әйе, инстаграмнарга төштек, инде фотоларга төштек. Мин бик кояш ярата торган кеше инде. Мин кызынырга яратам. Кем яратмый соң әле, сестра? Шуңа күрә без киттек Балига. Анда инде 9 көн Уйлап тордык. уйлап тордык та. Һәм ял гына итмәде, мин анда клип та төшереп Менә кайттым бит. әле. Булган инде Һәм бу. инде тиздән телевидениедә күрерсез минем өр-яңа Әлеге клипны. клипны? Әйе. Яңа җырны. Кайда төшерелгән дип сорамагыз, Балида төшерелгән булачак. Ягъни Лилиянең иҗатында бөтен нәрсә дә аңлашылды. Клип, кояш, океан. Бездә нәрсәләр бар соң, Сөмбел? Син, Мин- син иде Мәскәү, Казан арасын таптап йөрисең. Әйе. Хәзер күбрәк Казанда таптанып Әйе, йөриләр. әйе, әйе. Күбрәк хәзер Казан, Күбрәк Казанда күрәләр сине. Казанда Казанга күчәм дип әйтергә Ахырда була. күчә башладың. Әйе, менә әйберләр теге чират-чират күчеп баралар. Минем Әкренләп. арттан әкренләп. Ну, 5-6 ел шактый вакыт инде. Шактый Әйбер бер җыелган әйбер инде, әйбер 5-6 күп елда, әйбер әлбәттә, күп әлбәттә, җыелган. әлбәттә. Мин чит илләрдә дә барып кайттым менә бер ай элек Мисырда булдым фестивальдә. Татарча җырладым Каирның уртасында. Басып менә. Әйе, Татар халык җыры, тыңлагыз. Татар костюмнарын киеп, шулай иттереп, фестиваль булды инде анда. Теге төрле төрле милләт, халыклар, әйе, төрле төрле халык, милләт артистлары җыелганнар иде. Клип турында инде клипны, менә соңгы клипны инде күргәнегез бардыр дип ышанып калам. Әйе. Нәрсә Ул, турында әле ул? Мәхәббәткә юк ара дигән җырга төшерелде ул клип. Мәскәүдә төшердек без аны. Һәм шулай иттереп ул клип хәзер хит аратта бара бугай. TMTV TMTV каналында Әлбәттә. топ клип хит парадында. Карагыз, дуслар. Яра. Я, кызлар, бу нәрсә остасың син? Монда сарымсак һәм имбирь. Имбирь. Әйе. Имбирне сытырга кирәк шул. Кыздырыр өчен мәллә ул? Әйе, без аны кыздырабыз тавык белән бергә. Аның тәме тавыкка сеңсен өчен. Так, аннан соң тавыкны без монда кыздырачакбызмы? Әйе. Хәзер суган Суганга кызып салдым. җитә дә, аннары салабыз без анда борыч, кызыл борыч, имбирь белән сарымсак һәм кыздырабыз. Чын кытайча булачак. инде бу. Кытайча була бу. Синең нәрсә эшең калды? Мин менә Минем- Күрдән син тавык йомыркасын хәзер инде. Әйе, мин хәзер салатның әйберләрен әзерлим. Чыгарасың, ага. Әйе, бу инде кайнар ашка әйберләрен пешә. Алар пешүгә, аларны эшләп бетерергә вакыт күп кирәкми. Главное пешерергә, пешерергә кирәк. Иң мөһиме пешеп чыксын. Әйе, иң Ярар, мөһиме карагыз, пешеп нинди бик- чыксын. нинди бик кызыклы рецептлар ашаган шулай ук. Без дуслар инде үзебезнең рәхмәтләребезне спонсорларыбызга әйтик әле. Әлеге матур аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Килегез әлеге кибеткә, Центр мебели кибетенә без үзебез инде зур рәхмәтләрне белгертәбез. Әлеге аш-су бүлмәсе өчен рәхмәт сезгә. Һәм кызлар, күрәсезме, менә шундый матур эшләнмәләр. Әйе. Ошагандыр бит сезгә. Бик Бик матур. матур, әйе. Бик матур, ә? Үзебезгә дә бик ошый. Шуңа күрә без инде әлеге матур эшләнмәләрне безгә куйганы өчен Indigo компаниясенә рәхмәтебезне белгертәбез. Аш-су бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен Indigo компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да хәтта ясыйлар. Indigo компаниясенә рәхмәтебезне белгертәбез. Рәхмәт. Ягъни сезнең эшнең дәвамын күрербез без берничә минуттан. Ә әлегә тәмле көрәшебездә реклама. Тәмле көрәшебезнең иң тәмле вакыты, ул да булса дегустация ясар вакыт. Һәм инде безнең баш дегустаторыбыз Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев бүген үз урынында, үз вакытында килде, нәкъ менә пешеп чыккан вакыт. Сәлам, Булат. Сәлам, Илнур. Әйдә әле. Кара, Ага. әле беренче карашка ничек кирәк синең? Сиңа безнең Монысы рецептлар Италия ризыгы инде. Италия, Италия. Бу кыз гел Италия белән. Монысы салаты Италияныкы, тавыгы Кытайныкы. Кытайча рецепт. Алай икән алайса. Бу яктагы катнашучы. Французча диде ул кайсысындыр. Мин аңламыйча калдым. Кайсы Ярар, французча? кабып карагач әйтербез. Теге нахады уйлап чыгарды бит. Нахады уйлап чыгарды. Тавык Ярар. иде тавык. Тавык һәм Әйдә, яшелчә. башлыйбыз бу яктан Бу инде. яктан, Һәр вакыттагыча. Традицияләр безне. Капреза салаты ясаганнар. Исемен дә беләсеңме? Әйе. Инде Монда салат чүт инде ул кенә монда. бер әйбер җитми, менә моны салырга кирәк. Мин шулай итеп яратам. Бармы? Ярар. Күз алдына китерик, бу кыз үзе салган дип шулай. Ярар, шулай итербез инде. Ярар. Песто ниеме бу? Монысы соус песто ашаган, но Кап-карам шайтан мисың. яшеллеге җитми. Сибирь ясалган түгел, консервированный ашаган. Үзе ясадым ди. Үзем ясадым ди. Ярар, Дигән була. алайса. Тагы. Ой, күзең бигрәк очлы синең. Ну, безнең ресторанда ясыйлар бит пестоны. Безнеке әзрәк икенче төрлерәк. Тәмен кап-кара. Үзем ясадым дип ышандырды инде. Тәмле. Булган. Нәрсә инде монда? Сыр да помидор. Бөтен асылы моның соус. Соуста. Әйе. Үзе ясаганмы соусын? Чүт кенә тузы җитмәгән шикелле. Болай тәмле. Сырын, помидорын матур. Ну, матур бизәгән. Менә мин бер сүз әйтә алмыйм. Аны бизәп куярга да осталык кирәк бит әле. Әйе. Кулинарияне аңлый торган кыз монда. Гомумән, кызлар әйтергә кирәк, бүген бик Тырышканнар. Тырыштылар. Әйдә, менә бу кытайча тавык диде. Мин аны әйтәм, бу бит инде пылау килеп чыкты бит инде синең дип сиңа. Юк, пылау түгел ди. Кытайча тавык. Аерым кыздырды, тегеләй иттерде, болай иттерде, аның э, Бу бер ризыкка ошаган. Аерым дигесен э, ризотто дигән. Юк. Тяхан дигән. Тяхан? Әйе. Японнарныкы шул паназиатский кухнядагы. Калып карарбыз. Соевый э, соус, соевый соус салды, күп салды инде, эй, салды инде. Бу әле бер таба әле ул безне, күп чыкты ул. Бу бер порция аңлавымча. Аңлавымча бер порция. Ярар. Бик тәмле ахрысы. Кабып карыйм инде әйбәтләп. Әйдә, әйдә, әлбәттә. Нишләтик без аны аннан? Ә сүсәй? Нәрсә? Яктагы катнашучының ризыкларын кабып карагач, билгене әйтербез. А. Монсысы салат. Монсы салат. Бу котлы салат. Котлы салат. Нәрсәләр салдың Булат? Салды инде анда. Кишер дә бар инде анда. Суган да кыздырып салды кебек. Балык түгелдер бит, мимоза түгелдер. Юк, юк, мимоза түгел. Кап кара әле, нәрсә булыр икән ул? Әйтә алмыйм. Тавыкка ошаган. Мондамы? Әйе, салдым Монда тавык. тавыгы юк кебек, юк. Алма. Тавыгы менә. Ә, монда гына мени. Әйдә әле. Алма, кишер. Алма булды микән, мин күреп өлгермәдем. Безнең алма Алма бар иде. ошаган менә монысы. Белмим. Хәзер Әйдә, әйдә, әйдә. Син башта кабып кара. кабып карыйбыз инде. Син капкач бөтен нәрсәне беләсең ди. Так, монда моны җитә, монысы җитми. Монысын булдырганнар, монысы юк. Салат Кырырак дигән тагы. юк, коры түгел. Барысы да урынында әз генә суганы күбрәк булган соң. Син беләсең инде, мин әйтә алмыйм, суганы күбрәк булганмы, юкмы? Әйт. Чүт кенә күбрәк. Суганы. Ярар. Әйдә. Әйдә, монысы кабып караган мин сиңа тагын. Монысы нәрсә? Тавык түше. Тарелка бирәм. Әйдә. Бәрәңге котлеты белән әллә? Бәрәңге э, сырлы котлет. Драник дип әйтсәк була да инде. Шулай дисәк тә була, иә. Әйе, ярар. Бәрәңгеле сырлы котлет, монысы тавыкның ак ите һәм э, соус ясады. Чын дөресен әйткәндә, кап карадым, карап өлгермәдек әле. Тәмлеме соң? Кабып өлгерә алмадык. Өлгерә алмадык. Проба ясап алмадык. Чөнки аз иде ул. Аз иде. Әйе, аз менә дүрт котлет кенә. Яра. Сиңа җитсен дидек инде. Соусына манып карыйк инде. Ну, песто соусына ашаган. Тамдымы инде? Тамды инде менә бераз. Була торган хәл инде. Ярар. Аш-су бүлмәсендә. Аш-су бүлмәсендә. Ризыкларын кабып карадык. Нәтиҗәсен уртага баскач әйтербез инде. Нәрсә дип әйтергә була инде? Ну, ничек Бүген башка кыз, әйт инде. бүген кызлар тырышканнар. Бик тырыштылар. Бизәлеше дә бик матур. Базиликка хәләп килгәннәр. Карап торам әле. Бу катнашучының салатын алганда, салат тәмле. Чүт кенә тозы җитмәгән, анысы инде аның өстәл башында булырга тиеш. Кирәк кеше тозлап җибәрә ала. Шуңа күрә бу катнашучының салатын өстәнрәк куябыз. Тегендә алмас э, э, суганы күбрәк дип әйтимме, әчкелтем тәм биреп тора. Болай салаты бик сусыл булган, тәмле. Аныкы катлаулырак түгелме соң дим. Аныңкы катлаулырак, но шулай да гадилектә дә бер ничектер ние бар бит инде. Бөеклек. Бөеклеге бар. Әйе, менә рәхмәт Булат, матур сүзләр әйтеп куйганга. Шуңа күрә бу катнашучының салатына беренче урын бирәбез, теге катнашучыны чүт кенә Чүт кенә икенче урын. Түбәнлеккә төшереп, икенче урын бирәбез. Икенче ризыкка килгәндә, буны инде Булат плов дип әйтте. Мин инде якынга ошатып җибәрдем. Моның кимчелеге нәрсәдә? Дөгесе артык пешергәннәр, изелеп беткән. Менә мин дә әйттем аңа артык пешерәсең. Юк, юк, пешерергә кирәк, пешерергә кирәк. Юк, якын булса да гына инде шундый теге мин инде уйлавымча инде бу паназиатский кухня ризыгына ошаган күбрәк якынга ошатып җибәрсә, чөнки кунжутлар белән алар шулай ашыйлар. Дөгесе барыбер теге артык пешерергә тиеш. Артык Катырак булырга тиеш бераз. Катырак булырга тиеш, ул пешеп чыккан булган, бу да вообще изелеп беткән. Шуңа күрә Ягъни изелми дигән Бу катнашучының ризыгы турында әйттем. Бу катнашучы инде ничек дип әйтим, үзенә күрә котлаулы инде ул теге гарнирын да котлет итеп пешергәч инде. Шуңа күрә бу катнашучының икенче ризыгына кимчелекләрен тапмадым. Тавык күкрәге сусыл, тәмле пешкән, үзенә күрә соусы да бар. Помидор белән. Помидор белән матур итеп черри помидорлары тураган инде. Шуңа күрә бу катнашучының икенче ризыгы өстенрәк бу катнашучыга караганда. Тулаем алганда бу катнашучыга мин беренче урын бирер идем. Чөнки аның икенче ризыгы катлаулырак. Икенче ризыкка килгәндә инде без һәр вакытта икенче ризык туклыклы бер ризык бит инде. Шуңа күрә бу катнашучы тулаем алганда беренче урын бирә, бу катнашучыга икенче урын. Монда җырчы Сөмбел Билалова иде, Казан кызы. Монда Чаллы кызы, хәзер инде Казан кызы бит, Лилия Хайруллина. Алай икән алайса. Әйе, тырыштылар, молодцы булдылар. Молодцы. Ярай, Илнур, килгәнеңә зур рәхмәт. Дегустация ясадың, бәяңне бирдең. Тагын бер кат әйтәм бит, рәхмәтләр сиңа. Бүген чәй эчмим әле соң. Чәй дигән. Чәй дигәннән, әйе. Алаказай чәе бар бит бездә. Чәе бар. Чәе дә бар, җәе дә бар дисең. Кара, кара, Булат саранлана башлады. Чәй дә эчертмичә җибәрмәкче. Юк, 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 Илнур, гафу, гафу, чәй бар. Әйдә. Әйдә. Чәй эчик. Тамакта килеп киткән и. Рәхмәт. Чәй тәмле, искиткеч. Чәй бә. Алаказай чәе. Бик әйбәт чәй. Яхшы чәй. Раилнур, ашадың, чәй эчтең, китсәң дә буладыр. Ярар, рәхмәт. Бүген белгеч э, ролендә, дегустатор ролендә Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Илнур, Ярар, Булат, сау булып тор. Киләсе очрашларга кадәр исән-сау бул, яме? Тагын көтеп калабыз. Ә хәзер инде Лилияне һәм Сөмбелне икесен дә чакырабыз. Я кызлар, безнең дегустаторыбыз килде, ашады рәхәтләнеп, чәйләрен эчте, китеп барды. Инде хәзер аның э, әйткән сүзләрен дә сезгә әйтәсем килә. Э, синең салат, ну салат дип әйтик инде аны, шулай бит, ну салат бит инде ул. Салат, әлбәттә. Исемен дә әйтте әле ул, ничек исеме? Капреза. Капреза салаты. Моцарелла там, да. Менә дөрес, дөрес, капреза салаты, мин хәтле исемнәр белә Э, соусы да бар диде, соусы. Үзе ясады микән дим икән. Үзе ясады, үзе. Соусы микән үзенеке, песто салат э, соусының. Капкада да ризык тәмле ди. Әлбәттә инде. Матур бизәлеш. Яхшы тәртип. Бик җиңел Синең күренсә дә салатыңны карап салат. карады да, синең салатыңда ничек менә суганга бик каты бәйләнде. Суган бик күп ди. Сусыл ди, әйбәт, барысы яхшы менә. Суганны артыграк салган ди, әзрәк саласы калган ди. Ярар. Ә шул суганны, шуңа салатлар буенча беренче өстенлек бу якка китте. Ну, монда берникадәр генә, берникадәр генә инде ул түбәнлек, ул бик зур түгел. Мин суган яратмыйм, шуңа салат ясадым. Шул синең суганың юк монда. Икенче ризыклар монда кабып кара да, мин әйтәм, бу күбрәк безнең пылауга ошаган. Пылау түгел инде бу, ничектер азиат якларында ди, шул Японияләрнең, э, японнар ризыгына ошаган дип, э, ниндидер исеме дә әйтте, тяхын дип, менә тяхынга ошаган ди. Э, кабып карагач, бер сүз дә әйтмәде. Китте бу якка. Ул ике ризыкны кабып карагач кына үзенең билгесен әйтә һәрвакытта да. Синең ризыкны кабып карап бик ошатты. Бик ошады аңа. Менә нидә гарниры да, бәрәңгесе, дранки дим әле. Драники. Драники, әйе. Тавыгы, соусы да булдырган, молодец, тавыгы да сусыл, катып теге кибеп китмәгән дип. Аннан соң билгесен әйтте инде. Менә монда дөгене ди артык пешергән ди. Әйе, мин Мин әйттем бит сиңа иртәрәк алырга кирәк дип. Менә әйттем мин сиңа. Каты булыр дип курыккан идем. Каты булыр. Менә курыкмаска кирәк шул. Инде таралган, изелгән ди. Һәм шулай иттереп, чагыштырып карап, гомумән алганда өстенлек бу якка китте. Һәм беренче урын бу якка китте. Әле мин аңа әйтмәдем, гөбәдия пешереп китергән ул кызның. Әйе. Әле әйтергә онытканмын әле мин аңа. Гөбәдиясе дә бар әле аның төне буе йокламыйча гөбәдия пешергән. Ал әйткән булсам бөтенләй Боларны ашамыйча да Әле беренче боларны урын ашамыйча беренче урын бирергә мөмкин иде. Э, яхшы, без сине котлыйбыз, Сөмбел. Рәхмәт, бик зур Ә рәхмәт. син борчылма, син инде Лилия, Инде ике тапкыр җиңгәнем бар бу тапшыруда. Шуңа күрә бер дә борчыласы юк, ризыгың барыбер. Әле мин кабып карамадым, әйтә алмыйм. Тәмле булырга охшаган. Менә кабып карасың, Ага. тапшырып беткәч. Шулай бит? Бүләкләр. Әйдәгез бүләкләребезне тапшырыйк. Э, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән табалар. Икегезгә дә табалар бар. Бик кирәкле Иң бүләк. Матур, бик әйбәт, мәрмәр өслекле. Ай. Монда икәү булсын, берәү генә. Икәү анда, Икәүме? икәү, әйе, икәү бер юлы, икәү сыянды. Рәхмәт. Э, бер таба, бер тоткыч. Ай. Ошо икәү. Синеке дә шундый ук. Бүләк Рәхмәт. сиңа да Бик ул зур бар. рәхмәт. Рәхмәт. Рәхәтләнеп кыздырыгыз, э, тәмле ризыклар пешерегез. Һәм инде һәрвакыт Кукмара табаларын гына кулланыгыз дип әйтәсем килә. Сөйләштекме? Минем өченче таба инде бу. Менә бит. Менә бит. Һәм инде тагын бер бүләгебез, ул да булса Алаказай чәе. Алаказай чәе, иң тәмле чәй. Әйдә синнән башлыйк та Рәхмәт. Сиңа. Әле аның эчә торган стаканы да бар менә бу якта. Хоппа, күрәсеңме? Үзеңдә үк. Миңа яшел чәй. Сиңа, сиңа яшел чәй. Мин яратам яшел чәй. Яшел чәй яратам, мин сиңа. Бик килешеп тора яшел төс. Менә. Менә бит нинди бүләкле булдык. Әйе, зур рәхмәт кызлар килгәнегезгә, пешергәнегезгә. Хәзер инде сыйлаганыгызга дип әйтербез, камераны сүндергәч. Уңышлар, иҗади уңышлар теләп калып, әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Тамашачылар сезнеке. Рәхмәт, дуслар, җырлап яшәгез, тәмле ризыклар ашап яшәгез. Дөрес тукланып яшәгез дигән иде үзең. Спорт белән шөгыльләнегез, дөрес тукланып яшәгез. Кайчак дөрес тукланмасагыз да ярый, тәмле әйберләр ашагыз. Э, бик зур рәхмәт, Булат, миңа бик ошады бүгенге тапшыруда. Алла бирсә, тагын чакырсаң, тагын килермен, ярыймы? Алла бирсә. Мин дә киләм дүртенче тапкыр. Кара, син әнә. Э, Алла бирсә, болар барысы да алда. Менә хәзергә саубуллашабыз безнең телевизион тамашачыларыбыз белән. Зур рәхмәт. Э, әлеге тапшыруны караганга, күзәткәнгә, инде безнең рецептларны кулланып пешергәнгә дә рәхмәт әйтик әле сезгә. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне ТМТВ телеканалыннан һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз! Ә хәзер ашарга! Тәмле көрәшебезнең иң тәмле вакыты, ул да булса дегустация ясар вакыт. Һәм инде безнең баш дегустаторыбыз э, Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев бүген үз урынында, үз вакытында килде, нәкъ менә пешеп чыккан вакыт. Сәлам, Булат. Сәлам, Илнур. Әйдә әле. Кара, әле беренче карашка ничегрәк синең? Сиңа безнең Монысы Италия ризыгы инде. Италия, Италия. Бу кыз гел Италия белән. Монысы салаты Италияныкы, тавыгы Кытайныкы. Ә. Кытайча рецепт. Алай икән алайса. Бу яктагы катнашучы. Французча диде ул кайсысындыр. Мин аңламыйча калдым. Кайсы Ярар, французча? кабып карагач әйтербез. Теге нахады уйлап чыгарды бит. Нахады уйлап чыгарды. Тавык Ярар. иде тавык. Тавык һәм Әйдә, яшелчә. башлыйбыз бу яктан Бу инде. яктан, Һәрвакыттагыча. Традицияләребезне. Капреза салаты ясаганнар. Исемен дә беләсеңме? Әйе. Инде Монда салат чүт инде ул кенә монда. бер әйбер җитми, менә моны салырга кирәк. Мин шулай итеп яратам. Шулаймы? Ярар. Күз алдына китерик, бу кыз үзе салган дип шулай. Ярар, шулай итербез инде. Ярар. Песто ниеме бу? Э, Монысы соус песто ашаган, но Кап-карам шайтан дисең. яшеллеге җитми. Сибирь ясалган түгел, консервированный ашаган. Үзе ясадым ди. Үзем ясадым ди. Ярар, Дигән була. алайса. Тагы. Ой, күзең бигрәк очлы синең. Ну, безнең ресторанда ясыйлар бит пестоны. Безнеке әзрәк икенче төрлерәк. Тәмам кабып кара. Үзем ясадым дип ышандырды инде. Тәмле. Булган. Нәрсә инде монда? Сыр да помидор. Бөтен асылы моның соус. Соуста. Әйе. Үзе ясаганмы соусын? Чүт кенә тузы җитмәгән шикелле. Болай тәмле. Сырын, помидорын матур. Ну, матур бизәгән. Менә мин бер сүз әйтә алмыйм. Аны бизәп куярга да осталык кирәк бит әле. Әйе. Кулинарияны аңлый торган кыз монда. Гомумән, кызлар әйтергә кирәк, бүген бик Тырышканнар. Тырыштылар. Әйдә. Менә бу кытайча тавык диде. Мин аны әйтәм, бу бит инде плов килеп чыкты бит инде синең дип сана. Юк, плов түгел ди. Кытайча тавык. Аерым кыздырды, тегеләй иттерде, болай иттерде, аның э, Бу бер ризыкка ошаган. Аерым дигесен э, ризотто дигән. Юк. Чахан дигән. Чахан. Әйе. Японнарныкы шул паназиатский кухнядагы. Аны калып карарбыз. Соевый Э, соус, Соус соевый күп салды, соус күп алдым салды, соң. күп салды инде. Эй, салды инде. Бутады. Әле бер таба әле ул безне. Күп чыкты ул. Бу бер порция аңлавымча. Аңлавымча бер порция. Ярар. Бик тәмле ахрысы. Кабып карыйм инде әйбәтләп. Әйдә, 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 әлбәттә. Нишләтик без аны аннан соң? Ә сүсәй? Нәрсә? Яктагы катнашучының ризыкларын кабып карагач, билгене әйтербез. А, Монсысы салат. Монсы салат, бу катлы салат. Катлы салат. Нәрсәләр салды соң болар? Салды инде анда, кишер дә бар инде анда. Суган да кыздырып салды кебек. Балык түгелдер бит, мимоза түгелдер. Юк, юк, мимоза түгел. Кап кара әле, нәрсә булыр икән ул? Әйтә алмыйм. Тавыкка ошаган. Мондамы? Әйе, салдым Монда тавык. тавыгы юк кебек, юк. Алма. Тавыгы менә. Ә, монда гына мени. Әйдә әле. Алма, кишер. Алма булды микән, мин күреп өлгермәдем. Безнең алма Алма бар иде. ашаган менә монысы. Белмим. Хәзер Әйдә, әйдә, әйдә. Син башта кабып кара. кабып карыйбыз инде. Син капкач бөтен нәрсәне беләсең диген. Так, монда моны җитә, монысы җитми. Монысын булдырганнар, монысы юк. Салат Корырак дигән тагы. Юк, коры түгел. Барысы да урынында, әз генә суганы күбрәк булган соң. Син беләсең инде, мин әйтә алмыйм, суганы күбрәк булганмы, юкмы? Әйт. Чүт кенә күбрәк. Суганы. Ярар. Әйдә. Әйдә, монысы кабып караган, мин сиңа тагын. Монысы нәрсә? Тавык түше. Тарелка бирәм. Әйдә. Бәрәңге котлеты белән мәллә? Бәрәңге э, сырлы котлет. Драник дип әйтсәк була да инде. Что дисәк тә була, я. Әйе, ярар. Бәрәңгеле сырлы котлет, монысы тавыкның ак ите һәм э, соус ясады. Чын дөрес әйткәндә, кабып карадым, карап өлгермәдек әле. Тәмлеме соң? Кабып өлгерә алмадык. Өлгерә алмадык. Проба ясап алмадык, чөнки аз иде ул. Аз иде. Әйе, аз менә дүрт котлет кенә. Ярар. Сиңа җитсен дидек инде. Соусына манып карыйк инде. Ну, песто соусына ашаган. Тамдымы инде? Тамды инде менә бераз. Була торган хәл инде. Ярар. Аш-су бүлмәсендә. Аш-су бүлмәсендә. Ризыкларын кабып карадык. Нәтиҗәсен уртага баскач әйтербез инде. Нәрсә дип әйтергә була инде? Ну, ничек Бүген бар, шулай кыз, инде. бүген кызлар тырышканнар. Бик тырыштылар. Бизәлеше дә бик матур. Базиликка халәп килгәннәр. Карап торам әле. Бу катнашучының салатын алганда, салат тәмле. Чүт кенә тозы җитмәгән, анысы инде аның өстәл башында булырга тиеш. Кирәк кеше тозлап җибәрә ала. Шуңа күрә бу катнашучының салатын өстәнрәк куябыз. Тегендә алмас э, э, суганы күбрәк дип әйтимме, әчкелтем тәм биреп тора. Болай салаты бик сусыл булган, тәмле. Аныкы катлаулырак түгелме соң дим. Аныңкы катлаулырак, но шулай да гадилектә дә бер ничектер ние бар бит инде. Бөеклек. Бөеклеге бар. Әйе, менә рәхмәт Булат, матур сүзләр әйтеп куйганга. Шуңа күрә бу катнашучының салатына беренче урын бирәбез, теге катнашучыны чүт кенә Чүт кенә икенче урын. Түбәнлеккә төшереп, икенче урын бирәбез. Икенче ризыкка килгәндә, буны инде Булат плов дип әйтте. Мин инде якынга ошатып җибәрдем. Моның кимчелеге нәрсәдә? Дөгесе артык пешергәннәр, изелеп беткән. Менә мин дә әйттем аңа артык пешерәсең. Юк, юк, пешерергә кирәк, пешерергә кирәк. Юк, якын булса да гына инде шундый теге мин инде уйлавымча инде бу паназиатский кухня ризыгына ошаган күбрәк якынга ошатып җибәрсә, чөнки кунжутлар белән алар шулай ашыйлар. Дөгесе барыбер теге артык пешерергә тиеш. Артык. Катырак булырга тиеш бераз. Катырак булырга тиеш, ул пешеп чыккан булган, бу да вообще изелеп беткән. Шуңа күрә Аны изелми дигән я. Бу катнашчының ризыгы турында әйттем. Бу катнашчы инде ничек дип әйтим, үзенә күрә котлаулы инде ул теге гарнирында котлет итеп пешергәч инде. Шуңа күрә бу катнашчының икенче ризыгына Кимчелекләрен тапмадым. Тавык күкрәге сусыл, тәмле пешкән. Үзенә күрә соусы да бар. Помидор белән. Помидор белән матур итеп черри помидорлары тураган инде. Шуңа күрә бу катнашчының икенче ризыгы өстәнрәк бу катнашчыга караганда. Тулаем алганда бу катнашчыга мин беренче урын бирер идем. Чөнки аның икенче ризыгы катлаулырак. Икенче ризыкка килгәндә инде без һәр вакытта икенче ризык туклыклы бер ризык бит инде. Шуңа күрә бу катнашчы тулаем алганда беренче урын бирә, бу катнашчыга икенче урын. Монда җырчы Сөмбел Билалова иде, Казан кызы. Монда Чаллы кызы, хәзер инде Казан кызы бит, Лилия Хайруллина. Алай икән алайса. Әйе, тырыштылар, молодцы булдылар. Молодцы. Ярай, Илнур, килгәнеңә зур рәхмәт. Дегустация ясадың, бәяңне бирдең. Тагын бер кат әйтәм бит, рәхмәтләр сиңа. Бүген чәй эчмим әллә соң? Чәй дигән. Чәй дигәннән, әйе. Алаказай җәе бар бит бездә. Чәе бар. Чәе дә бар, җәе дә бар дисең. Кара, кара, Булат саранлана башлады. Чәй дә эчертмичә җибәрмәкче. Юк, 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 Илнур, гафу, гафу, чәй бар. Әйдә. Әйдә. Чәй эчик. Тамакта килеп киткән и. Рәхмәт. Чәй тәмле, искиткеч. Чәй бә. Алаказай чәе. Бик әйбәт чәй. Яхшы чәй. Раилнур, ашадым, чәй эчтем, китсәң дә буладыр. Ярар, рәхмәт. Безнең бүген белгеч э, ролендә, дегустатор ролендә Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Илнур, Ярар, Булат, сау булып тор. Киләсе очрашларга кадәр исән-сау бул, яме? Тагын көтеп Сау калабыз. Ә хәзер инде Лилияне һәм Сөмбелне икесен дә чакырабыз. Я кызлар, безнең дегустаторыбыз килде, ашады рәхәтләнеп, чәйләрен эчте, китеп барды. Инде хәзер аның э, әйткән сүзләрен дә сезгә әйтәсем килә. Э, Синең салат, ну салат дип әйтик инде, аны шулай бит, ну салат бит инде ул. Салат, әлбәттә. Исемен дә әйтте әле ул, ничек аның исеме? Капреза. Капреза салаты. Моцарелла әйе. там, да. Мгм, Менә дөрес, дөрес, әйе. Капреза салаты, мин хәтле исемнәр белә Э, Соусы да бар диде, соусы. Үзе ясады микән дим икән. Үзе ясады, үзе. Соусы микән үзенеке, песто салат э, соусының. Капкада да ризык тәмле ди. Әлбәттә инде. Матур бизәлеш. Яхшы тәртип. Бик җиңел Синең күренсә дә салатыңны карап салат. карады да, синең салатыңда ничек менә суганга бик каты бәйләнде. Суган бик күп ди. Сусыл ди, әйбәт, барысы яхшы менә суганны артыграк салган ди. Әзрәк саласы калган ди. Ярар. Ә Шул суганны, шуңа салатлар буенча беренче өстенлек бу якка китте. Ну, монда берникадәр генә, берникадәр генә инде ул түбәнлек, ул бик зур түгел. Мин суган яратмыйм, шуңа сугансыз ясадым. Шул синең суганың юк монда. Икенче ризыклар монда кабып кара да, мин әйтәм, бу күбрәк безнең пылауга ошаган. Пылау түгел инде бу, ничектер азиат якларында ди, шул Японияләрнең, э, японнар ризыгына ошаган дип, э, ниндидер исеме дә әйтте, тяхын дип, менә тяхынга ошаган ди. Э, Кабып карагач, бер сүз дә әйтмәде. Эм, Китте бу якка. Ул ике ризыкны кабып карагач кына үзенең билгесен әйтә һәрвакытта да. Синең ризыкны кабып карап бик ошатты. Бик э, ошады аңа. Менә нидә гарниры да, бәрәңгесе, др- дранки дим әле. Драники. Драники, әйе. Тавыгы, соусы да булдырган, молодец, тавыгы да сусыл, э, катып теге кибеп китмәгән дип. Аннан соң билгесен әйтте инде. Менә монда дөгене ди артык пешергән ди. Әйе, мин Мин аны әйттем сиздем бит инде. сиңа иртәрәк алырга кирәк дип. Менә әйттем мин сиңа. Каты булыр дип курыккан идем. Каты булыр. Менә курыкмаска кирәк шул. Инде таралган, изелгән ди. Һәм э, шулай иттереп, чагыштырып карап, гомумән алганда өстенлек бу якка китте. Һәм беренче урын Уһу-ху-ху, бу якка Ура! китте. Әле мин аңа әйтмәдем, гөбәдия пешереп китергән ул кызның. Әйе. Әле әйтергә онытканмын әле мин аңа. Гөбәдиясе дә бар әле аның төне буе йокламыйча гөбәдия пешереп киткән. Ал әйткән булсам бөтенләй Боларны ашамыйча да Әле беренче боларны урын. ашамыйча беренче урын бирергә мөмкин иде. Э, Яхшы, без сине котлыйбыз, Сөмбел. Рәхмәт, бик зур Ә рәхмәт. Син борчылма, син инде ничә ике Лилия, тапкыр. Лилия. Инде ике тапкыр җиңгәнем бар бу тапшыруда. Шуңа күрә бер дә борчыласы юк, ризыгың барыбер. Әле мин кабып карамадым, әйтә алмыйм. Тәмле булырга охшаган. Менә кабып карасың, Ага. тапшырып беткәч. Шулай бит? Бүләкләр. Әйдәгез бүләкләребезне тапшырыйк. Э, Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән табалар. Икегезгә дә табалар бар. Бик кирәкле бүләк. Матур, бик әйбәт, мәрмәр өслекле. Ай. Монда икәү булсын, берәү генә. Икәү анда, Икәүме? икәү, әйе, икәү бер юлы, икәү сыянды. Рәхмәт. Э, Бер таба, бер тоткыч. Ай. Ошо икәү. Синеке дә шундый ук. Бүләк Рәхмәт. сиңа да Бик ул зур бар. рәхмәт. Рәхмәт. Рәхәтләнеп кыздырыгыз, э, тәмле ризыклар пешерегез. Һәм инде һәрвакыт Кукмара табаларын гына кулланыгыз дип әйтәсем Әйе. килә. Сөйләштекме? Минем Минем бар. өченче таба инде бу. Менә бит, менә бит. Һәм инде тагын бер бүләгебез, ул да булса менә Алаказай чәе. Алаказай чәе, иң тәмле чәй. Әйдә синнән башлыйк Таюла. Рәхмәт. Сиңа. Әле аның э, эчә торган стаканы да бар менә бу якта. Хоппа, күрәсеңме? Үзеңдә үк. Миңа яшел чәй. Сиңа, сиңа яшел чәй. Мин яратам яшел чәй. Яшел чәй яратам, мин сиңа. Әйе. Бик килешеп тора яшел төс. Менә. Менә бит Зур нинди рәхмәт. бүләкле булдык. Әйе, зур рәхмәт Рәхмәт. кызлар килгәнегезгә, пешергәнегезгә. Хәзер инде сыйлаганыгызга дип әйтербез, камераны сүндергәч. Уңышлар, иҗади уңышлар теләп калып, Рәхмәт. әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Тамашачылар Рәхмәт. сезнеке. Рәхмәт. Дуслар, җырлап яшәгез, тәмле ризыклар ашап яшәгез, Дөрес тукланып яшәгез дигән иде үзең. спорт белән шөгыльләнегез, дөрес тукланып яшәгез. Кайчак дөрес тукланмасагыз да ярый, тәмле әйберләр ашагыз. Э, Бик зур рәхмәт, Булат, миңа бик ошады бүгенге тапшыруда. Алла бирсә, тагын чакырсаң, тагын килермен, ярыймы? Алла бирсә. Мин дә киләм дүртенче тапкыр. Кара син әнә. Э, Алла бирсә, болар барысы да алда. Менә хәзергә саубуллашабыз безнең телевизион тамашачыларыбыз белән. Зур рәхмәт. Э, Әлеге тапшыруны караганга, күзәткәнгә, инде безнең рецептларны кулланып пешергәнгә дә рәхмәт әйтик әле сезгә. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне ТМТВ телеканалыннан һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз! Ә хәзер ашарга!